Туп-тубыбыз, син безнең моторыбыз. Тиешмәбез, югалтмабыз, рәхәтләнеп уйнарбыз. Нинди туп белән нинди уйнарбыз. Буларның барысын да бик тиздән беләчәксең. Сәлам дуслар, эфирда уймак тапшыру һәм без башлыйбыз. Бүгенге тапшырубызда нинди командалар катнашыр? Әйдәгез аларны бирегә чакыр. Командалар, килегез монда. Сәлам, ничек кәефләрегез? Әйбәт. Шәпме? Сезнең командагызның исеме ничек? Йолдызлар! Ә менә сезнеке ничек? Өчпочмаклар. Ә ни өчен өчпочмаклар? Чөнки без өчпочмак яратабыз һәм без өчәү. Ә менә көндәш команда ни өчен үзләренә Йолдыз исеме сайлады икән? Чөнки без янып торабыз. Әфәриннәр, менә уен вакытында да карарбыз, ничек сез янырсыз икән. Командалар, әйтеп китегез әле. Менә сез спорт уйнары яратасызмы? Алайса нишләп без торабыз? Әйдәгез тапшыруыбызны башлыйбыз. Киттек! Мин Газивединә, миңа 13 яшь, мин 7нче класска керәм. Йөзү белән шөгыльләнергә яратам. Минем исемем Хидиятуллин Инсаф. Мин волейбол белән шөгыльләнәм һәм Камал театрында спектакльләрдә катнашам. Минем исемем Азалия Гөнүзинова. Бик яратам авылны, футбол уйнарга яратам. Минем исемем Адель, 14 яшьмгә, бик актив класста. Шуңа монда килдем. Мин изергә яратам. Мин Зилә, миңа 11 яшь. Мин биим, укыйм. Минем исемем Элнур. Мин бию, йөзү, футбол һәм стел теннисы белән шөгыльләнәм. Командалар, ә сез беләсезме, бүгенге тапшыруыбыз безнең нинди темага бәйләнгән икәнне? Топ. Каян беләсез? Чөнки сез тапшыру башында топ турында шыгыр сөйләдегез. Ой, сез барысында бик тиз ытып аласыз икән. Ә менә беләсезме, без бүген нинди туплар белән уйнаячакны? Футбол. Каян белдегез анысын? Чөнки анда футбол туплары ята. Сез барысында тиз күреп аласыз һәм ытып аласыз. Ә беләсезме, ни өчен менә без нәкъ футбол тупларын сайладык? Чөнки Россиядә футбол буенча чемпионат узганы. Нәкъ дөрес, безнең 2018 елда футбол буенча дөнья чемпионаты узды. Вакытны озакка сузмыйбыз. Командадан бер кеше сайлап алыгыз әлеге турда уйнау өчен. Сезгә әз генә вакыт бирәбез. Бик җитез һәм бик көчле кешене сайлагыз. Булдымы? Әйе. Өчпочмаклар булдымы? Әйе. Кемне сайладыгыз сез? Адельна. Ничек Адельне сайларга булдыгыз? Җитез һәм көчле. Чөнки җитез һәм көчле. Ә менә көндәш команда кемне сайлады икән? Кемне сайладыгыз? Инсафны. Ничек Инсафны сайладыгыз? Чөнки ул малай һәм көчле. Ох, менә Инсаф сиңа кызлар бик күп җаваплылык биргәннәр бит әле. Беренче турны сиңа башларга. Әйдәгез, Адель, Инсаф якынгарак килегез һәм мин сезгә уенның тәртипләрен аңлатып китәм. Сезгә хәзер әлеге тупларны алырга кирәк булачак. Аны аякка менә шайтып кыстырачакбыз һәм мин сезгә сигнал бирү белән сез шушы безнең арканарга тотынып өскә йөгереп менеп китәчәксез. Менеп җитү белән сез тупларны кулларыгызга аласыз һәм аякта 10 тапкыр сикертергә тиеш булачаксыз. Сикертәсез 10 тапкыр һәм аннары соң шулай ничек мендегез, шулай тереп төшәчәксез туплар белән аска. Кайсы команданың кешесе беренче төшеп җитә, шуның командасы җиңгән була. Сорауларыгыз юкмы? Юкмы? Алайса әйдәгез тупларыбызга якынрак киләбез. Хәзер мин сезгә сигнал бирәчәкмен. 1 2 2 һәм 3 киттек. Топ төшеп китмәде әздән генә. Топ төшеп китте икән, яңадан өскә йөгереп менәбез һәм аны яңадан итәбез. Менә шулай иттереп безнең беренче уеныбыз ахырына да якынлашты. Ничек авыр булдымы, егетләр? Ә сиңа Инсаф нәрсә авыр булды? Нишләп син азактанрак килдең? Миңа да тупны аяктан сикертергә авыр булды. Курыкмадыңмы соң менә төшкәндә анда? Каушадым, егылдым, борчылмадыңмы? Юк, курыкмадым. Безнең командаларыбыз курыкмау. Ә менә киләсе турда да курыкмаслар микән? Бик тиз без тупларны куйдык һәм без киләсе турга киттек. Ниһаять, икенче турыбызга килеп тә җиттек. Командалар, менә әйтегез әле, сез футбол тубын яратасызмы?
Ие. Менә дөньяда иң яхшы футбол уйнаучы кешене беләсезме? Неймар. Кем ул? Кем ул? Рональдо. Неймар. Ой, шуның хәтле исемнәр, шуңа күрә мин бәхәсләшеп тормаячакмын. Һәм әлеге уенда да без футбол уйнамаячакбыз. Аңа безнең бернинде бәйләнеше юк. Чөнки бу турда без сезнең белән футбол топларын кәрҗингә салачакбыз. Әлеге турда уйнар өчен командагыздан бер кешене сайлап алыгыз. Сезгә әз генә вакыт бирәмен. Булдымы? Әзермесез командалар? Ие. Кемне сайладыгыз? Илорна. Илнурна. Ни өчен Илнурны сайларга булдыгыз әле? Ул Кәрҗин белән бик дус. Ул Кәрҗин белән бик дус. Хәзер карарбыз, сез командадан кемне сайладыгыз? Динәне. Ни өчен Динәсене сайладылар икән? Чөнки мин Суефада җиңелдем. Димәк, сез бер-берегезне бүлешә алмадыгыз. Шуңа күрә сез уен уйнарга булдыгыз. Ой, әфәриннәр, якынрак килегез әле минем янга уйнаучыларыбыз. Уеныбыз безнең бик җайлы күренсә дә, ләкин кагыйдәләре әз генә авыррак. Хәзер мин сезгә аңлатып китәм. Мәсәлән, сез командадан син ыргытасың, син башлыйсың ди. Синең күзләреңне без бәйлибез. Шул вакытта Кәрҗин безнең синең командаң булачак. Алар кулларын түгәрәк итеп күрсәтегез әле. Әйе, менә шулай түгәрәк итеп тотачаклар кулларын. Син ыргытачаксың тупны. Алар шушы тупны Кәрҗингә салдырырга тиеш булар. Ләкин алар кулларын менә шулай төшерергә яки күтәрергә мөмкинлекләре юк. Алар һәрвакыт тигез итеп кенә йөгереп йөриячәкләр безнең мәйданчык буйлап. Әгәр дә туп еракка китә икән, алар сиңа тупны алып килеп бирәләр һәм яңадан ыргыталар. Бу уен өчен барысы сезгә 3 минут вакыт бирелә. Кем күбрәк Кәрҗингә тупны ыргыта, шуның командасы җиңгән дип саналачак. Ләкин кем беренче безнең башлар икән? Әйдәгез яңадан сезнең менә Суефа уенын уйнап балык. Уни беләсезме? Кем 3 тапкыр җиңә шул уеныбызны башлаячак? 1-2-3. Суефа. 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 Мин хәтта өлгермим, команда җиңә. Суефа. Җиңелдем. Син җиңелдең. Димәк, син беренче башлыйсың. Дөрес итеп алайса сезнең команда белән аңлатканмын икән. Сез карап торып, аларның стратегияларын урларга әзерләнсәгез дә була. Әзерме? Һәм без шулай торып вакытны кушабыз. 1-2-3 киттек. Бер тапкыр керде. Тизрәк безнең вакытыбыз бара. Тизрәк тупны алып килеп бирәбез безнең Динәгә. Кәрҗинәр кире урынга басты. Динә кысар да була. 2. Аха, команда сиңа ярдәм итә. Ләкин ул куштырнаклар эчендә генә. Динә әзерлән ыргыт. Катырак. 3 булды. Безнең вакытыбыз бара. Катыр. 4 булды. Тизген Азалия Динәгә тупны бирә һәм яңадан Динә ыргыта. Аха, булды. Безнең 5-нче туп Кәрҗингә сикереп кенә керде. Динә туктап тор. Әйдә ыргыт. Сез мине үтәргә тиеш түгел, команда. 6 булды. Онытмагыз, мине үтәргә ярамый. Һәм шулай итеп тагын ыргытабыз. Безнең вакыт бик әз генә калды. Монсын санабыз, чөнки сез безне үттегез. Динә, син менә бик әфәрин ыргытасың, ләкин Кәрҗиннәр бу якка чыгалар. Шуңа күрә сиңа әле һаман да 6 гына бал. Булмады. Динә, үзенең генә команданы тыңлар. 8. Катырак. Юк. Булды, 9 булды безнең. Безнең тагын 1 минут вакыт калып бара. Булмады. Тизрәк команда арып бетте. Динә ял итеп ыргытып кына тора. Һәм шулай итеп безнең уеныбыз тамам. Безнең ничәне кертегез? Беләсезме үзегез? 13-не кертегез, әфәрин. Менә сезне шулай алдаячагызны белгән. Алар 13 тапкыр керттеләр безнең топны. Динә, ничек авыр булдымы? Нәрсәсе авыр булды сиңа? Или җап-җайлы булдым, узында басып кына тордың? Команда икенче команда бутарга тырышты. Син аларны ишеттең инде. Әйе, шуңа авыр булды. Сезгә иң авыр сүз менә бик авыр сылаганыгызны күрәм, ләкин сорау бирмичә булдырам. Нәрсәсе авыр булды, нишләп шулай? Әллә ишетмәдеңме сезне, Динә? Сызыктан үтмәскә. Безнең оппонентлар аларны аны бутады. Димәк, көндәш команда бик нык әйбәт итеп бутадылар. Димәк, менә нишләячәксез хәзер? Менә алар уйнаган вакытта аларны бутаячаксызмы? Әлбәттә. Конечно. Менә хәзер карарбыз, бутарсызмы, бутармассызмы икән. Без шулай итеп вакытны кушабыз. Илнур, син әзерме? Илнур туктап тора әле, син күрәсең бугай бит. Күрмисеңме? Башыңны бик күтәрмәскә. Алдашырга ярамый, хәрәмләшмә. Әзерме? Ирак. Нишләп сез аларга ярдәм итәсез? Алар бит сезгә ярдәм итмәделәр. Без әшәке түгел. Уеныбызны шулай итеп башлыйбыз. Әйдә киттек. 1 булды.
Йөгер тизрәк. Һәм безнең бәлкем сезнең бер мөмкинчелегегез җитәр. Вакыт бетәргә бик әз калып кына бара. Һәм шулай торып 18 бал уйнабыз ахырына да якынлашты. Илнур, ничек хәлләр? Уйнап булдымы? Булды. Нәрсә авыр булды синең өчен? Берсе дә авыр булмады. Димәк, син әйткәнең башында уйнарга яратам дип. Менә шушында уен уйнар артасыңмы, әллә инде шөпшен баскетбол уйнымы? Юк, футбол булышы яратам. Футболны яратасың инде. Сезгә авыр булдымы? Бик авыр сыйлыйсыз. Нәрсә авыр булды соң? Йөгереп. Ну, адайлыга гына. Күбрәк адал йөгердеме? Нигә сине сайладылар иң беренче? Әллә син үзең шулай мин йөгерәчәкмен, безнең Зилә ял итеп торсын дидеңме? Кыз бит. Димәк, син кызларга менә шулай ярдәм итәргә булдың инде. Ярый, афәрин. Аңладыгызмы, кем әлеге уенда җиңде? Ничә бал? Кычкырыбрак. 18. Күргәнегезчә, безнең әлеге турда җиңүчеләребез 3 почмаклар. Ә менә киләсе турда кайсы команда җиңәр икән? Бик тиздән белербез. Без 3нче турны башлыйбыз. Әлеге турда катнашу өчен сезгә команданың бер кемне дә сайлап торырга кирәк түгел. Чөнки кемдер катнашмады. Бер адым алга кем катнашмады? Аха, кызларыбыз катнашмаган. Якынрак килегез, мин сезгә уенның тәртибен аңлатып китәм. Борчыласыз әле? Юк. Ә син борчыласыңмы? Әйе. Ничек борчыласың? Не белмим. Уни белмисең, әле син бит белмисең нишләячәгебезне. Без хәзер тупны алачакбыз һәм кәрҗингә ыргытачакбыз. Сезгә барысы 15 мөмкинчелек бирелә. Без шул вакытны кушабыз һәм сез соңгысын ыргытканда гына вакытны сүндерәбез. Һәм икенче кешенең вакыты белән чагыштырачакбыз. Кемнең вакыты әзрәк, шул команда җиңгән булачак. Кагыйдәләр бик җайлы. Баскетбол уйнаганыгыз бармы соң, кызлар? Бар. Ә синең бармы? Бар. Бар? Менә күрәсезме, сезгә бәлкем бик җайлы булыр. Ләкин шунысы бар, безнең тубыбыз футбол тубы. Хәзер карарбыз, кем безнең башлар икән әлеге уенны. Әйдәгез санамышлардан. Әзерме? Әкем, бәке, кыек, сәке, майлы, ботка, эремчек, син, калып тор, энем, чык. Димәк, безнең 3 почмак командасы беренче булып башлап җибәрәчәк. Тупны алсам да була. Зилә, әлеге менә шушы сызыкка басабыз. Һәм мин сиңа сигнал биргәчтен ыргыта башлыйбыз. Шул вакытта синең командаң санап барачак. Егетләр, сез 15тән алып 14, 13, 12 дип санап барачаксыз. Әзермесез? Көч биргәдән отмагыз безнең Зиләгә. Шулай итеп, без хәзер вакытны кушабыз. Гафу итегез, Зиләгә тупмап килеп торсаң буламы ул? Зиләгә син тупны алып килеп бир торга ярдәм итәсең килә инде. Ярый, яхшы алып килеп торсаң ярый. Әйдә безнең кәрҗинасына бар. Димәк, безнең Илнур урынына басты. Адель санап барачак. Зилә, син беренче сызыктан соң онытма шулсын, каян телисең, шуннан ыргыта алачаксың тупны. Син әзерме? Шулай итеп, без хәзер вакытны кушабыз. 1, 2, 3 башладык. Әйдә, Зилә. Юк, Зилә, син беренче сызыктан соң гына кушалайдың. Урынга шуңа күрә синең вакытың бара, тизрәк урынга килеп басса, аннары ыргыт. Әйдә, тизрәк. Аха, менә хәзер кайдан телисең, шуннан ыргытсаң ярый. Киңәшләр нинди Зиләгә? Белмим. Әзәңне керә язды? Әйдә, Зилә. Катырак. Аха, түгел инде. Әкин. Тизрәк, Зилә, синең вакытың бара. Сиңа 14 булды. 13. Аха. 12. Зилә кызып китте ахырысы. 12. Һаман безнең? Көндәш команда әзерләнәме икән? Кызлар, ничексез? Азалия, әзерләнәсеңме? Мин бик әзер. Син бик әзер. Әйе. 7. 7 булды. Аха, дәвам итәбез. Зилә, әйдә, ыргыт. Менә шулай, афәрин, берәү генә калды. Булды, афәрин, безнең вакытыбыз ничә икән? Безнең хәзерге вакытта, Зилә, син 5 минут эчендә 15 топны кәрҗингә салдың. Ә менә Азалия ничек кертер икән? Бик тиздән белербез. Азалия? Безнең Азалия бик шулай әзерләнеп торды. Күрсәтермен. Күрсәтәсеңме? Хәзер карап та алырбыз, син ничек ыргытырсың икән? Әзерме син? Онытма, беренче сызыктан соң ыргытасың, аннары соң кайдан телисең, шуны ыргыта аласың. Әзерме? Һәм без шулай итеп вакытны кушабыз. 1, 2, 3 башладык. 15, 14. 13. Азалиның вакытлы уйнаганын күргәнең бар идеме? Әйе. Карынчыкай бөтен, аның шунда да элегрәк уйнаганы бардыр. Әйе, мин дә шулай. Ничә булды? 13, 12.
Qara hamon xaramlashalar. Yo'q, iye. 10. 11. 10. Siz bu tuysiz meni necha bo'ldi? 9 bo'ldi. 8 bo'ldi. Hapshi. Azaliya biz bigrak seni. Qara Azaliya bular uzdirabiz sizni. Uzrabız. Uzdirasizmi? Iye. Kirma. Kir. Necha bo'ldi? Birov qoldi. Hamshingda afarin. Azaliya biz 15 to'pni 1 minut 30 sekundda kiritdi. Afarin. Haligi turda bizni shulay ayttirib, Yulduzlar komandasi jingdi. Sizning vaqtingiz 5 minut 15 sekund bo'ldi. Mana kelasi turda kim jingar ekan? Menga xatli bizning Ishposhma komandasining 2 ball bo'lsa, Yulduzlar komandasi 1 ochko jidi. 4-tur kimning jingashini ko'rsatishak. Haligi o'yin sizga o'xshayashag'ina men hech shaksiz ishonam, chunki haligi o'yinda biz sizning bilan komandalab o'ynayashaqmiz. Lekin uning uchunda sizga komandadan bir kishini saylab olishga kerak bo'lsa, sizga 3 sekund vaqt beraman. Push. Gaplashar degaybizlar. Bo'ldimi? Kimni sayladingiz? Adelni. Nega Adelni sayladingiz? Bilmaymiz. Chunki u birinchi o'yinda qatnashdi, shunga hozir o'ynasiniz. Oxirgisini bitirsin deb. Sizdan Biz sayladık insafni. Biz tugarak bo'yicha ketamiz. Tugarak bo'yicha ketasiz, shunga insafni sayladingiz. Yarayolsa, haligi o'yin bek jingil bo'lashaq deb aytib ketdim. Hozir tezgina qoidalarini aytaman. Haligi o'yinda Adel bilan Insof mana bizning haligi Norot kurkasidan chetkaroq chiqashaqlar, ortqaroq bora oladi. Siz shunda o'rtada qolasiz. Ular to'pni olalar ham sizga irg'itashaqlar. Kimning o'yinchisi so'ngga qoldi haligi bizning maydonchada, shuning komandasi jinggan bo'lashaq. Bizning birinchi bo'lib Insof boshlayshaq. Hozirmi? Insof. 1, 2, 3 o'yinni boshlaymiz. Bekiraqa ketmaymiz, chiqmaymiz. Aha, shulay turib bizning Yulduzlar komandasidan bir kishi biz kelib tashiqdi. Bir kayfing tushdi. Ozgina tushdimi kayfing? Birda bir shilma. Mana shulay turib bizning Ishposhma komandasi o'zining kishisi ketirib tashigardi. So'ngidan kameralarni sindirgach narsa bo'lar. Zila, nishlabshingiz qiynab chiqardilar. Turgan edim. Shita bosib turding, u seni balkim ko'rmagandir, shunga kelib. Balkim shungadir endi. Haydagiz jonatib turamiz bizning Dina bilan Elnurga. Aha, qo'shalar, bir-birisi ortidan tirishar. Voy. O'yin qizg'andan qiziq. Voy, bu o'shayda jon atamiz bizning komandamizga. Tiydi. Tiydi. Bo'ldi, bitdi. Shinopda deydimi? Oyoqqa tiyib ketdi ozgina. Ozgina oyoqqa qo'yishingga teydisam? Oyoqqa tiyib ketdi. Qorali yigitlar nechik siynalar o'zlarining jingilarini. Ammo lekin Insofning da kayfi tushmagan. Natijani biz hozir tezdan bilamiz. Haligi turda kim jingda ekan, ketdik. Shulay turib topshiruvimiz oxirina da yaqinlashdi. Bizning komandalarimiz nechikgina turishsalar-da, o'yinimizning jinguvchisi bor. Boshda ular jingildilar, ham yanadan jingdilar, ham ul komanda bizning Ishposhmaqlar. Afarin, biz sizni chin ko'ngildan qutlaymiz. Yulduzlar, siz necha jingildingiz ekan? O'yin boshida dris qo'ymaganmizda kishilarni shunga ko'ra jingildi deb o'ylaymiz. Demak, siz o'yin boshida bo'lmagansiz, dris deb shunga ko'ra jingildingiz. Do'stim, agar seningda bizning topshirig'imizda qatnashasing kelar ekan, bizga g'ariza jibor. Bu o'ymoq topshirig'ida ham biz sizning bilan sog'lashamiz. Пока-пока.